Кузгалыр алдыннан тимир атларын төррүчә тикшереп карыйлар. Алда Булгарга ерак юл көтә. Кояш чыгу белән Булгар радиосы веломарафонында катнашучылар Казан Кремле янына җыелды. Эстафета башланыр алдыннан традиция буенча Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк салдылар. 7 ел тагын бер традициягә тугры калалар. Туган тел җыры күмәкләшеп башкарыла. Юлның уңышлы булуын теләп истәлеккә фотога төшәләр. Чараның әһәмияте зур. Быел аеруча. Безнең өчен бу бик символистик шундый менә символ булган веложигру, чөнки без ата-бабаларның васыятын үтәргә, үзебезнең тарихны онытырга тиеш түгел, үзебезнең милләтне онытырга тиеш түгел, һәм бик Болгар дәүләтен онытырга тиеш түгел. Когда мы объявили по радио о том, что у нас состоится такой велопробег. Әлеге марафон турында радиодан игълан иткәч тә күп кенә тыңлаучыларыбыз мөрәҗәгать итте. Кайсысы безгә теләкләрен, идеяләрен җиткерә, кайсысы катнашырга теләк белдерде. Әлбәттә дулкынланабыз, барысы да яхшы булсын, хәүф-хәтерләр булмасын дип, чөнки юлда барганда төрлесе булырга мөмкин, саклану чараларын да күрергә кирәк. Булгар радиосының бу эстафетасына балалар телеканалы Шаян ТВ, Яңа Гасыр каналы хезмәткәрләре дә, татар эстрадасы җырчылары да кушылды. Авыллар аша узабыз, районнар аркылы узабыз. Бездән дә каршы алып торышлар бар. Алар инде елда билгеле, алар безнең теге җанатарлар шикелле. Иртә тордым, әзер, менә иртәнге, менә сәпиттә йөрү инде ул, менә искә төшерә, авыл чакларын ничек бабай белән иртән чыгабыз. Марафонга алар ел дәвамында әзерләнә. Эшкә сәпиттә йөрибез, гомумән ял иткәндә сәпиттән аерылган юк. Сәпит инде ул безнең иң якын дустыбыз. Яңа Гасыр каналының башкарма директоры урынбасары, спортчы һәм триатлончы Данил Гыниятов веломарафонга ел сайын кушыла. Моңарчы бу юлны 6 сәгать ярымда уза. Быел вакытын фаразламый. Анда төрлесе булырга мөмкин. Велосипед белән дә, үзең белән дә, һава торышы белән дә, шуңа күрә алдан ниндидер менә шул вакытка барып җитәм дигән максат куелмый. Беренче 130 чакрым юл узылган. Спас районында тукталыш ясыйлар. Монда марафончыларны сый-нигъмәтләр белән каршылыйлар. Мотор булды, бергәләп җырлап бардык, шуңа күрә сизелми дә тигән. Арыйсың, җырлап баргач рәхәт. Спас районында эстафетада катнашучылар колоннасына җирле халык та кушылды. Бергәләп Тукай авылына килеп җиттеләр. Монда беренче музыкаль тукталыш. Бик шады, бик матур концерт булды. Болгар радиосы артистларына бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Икенче тукталыш Никольская авылында. Монда татар эстрадасы җырчылары ачык һавада концерт куйды. Моннан соң Булгарга да ерак калмый. Иртәнге 5-тә башланган марафон изге шәһәрдәге Ак мәчет янында кичке 5-тә тәмамланды. Бер сәгатьтән шәһәр үзәгендә зур бәйрәм тамашасы башланып китте. Аны Булгар радиосы оештырган. Татар эстрадасы йолдызлары радио тыңлаучыларга үз җырларын бүләк итте. Сәхнәгә беренче адым атлаган көннән бирле радио белән бергә дус тату итеп, матур итеп яшибез. Һәм моннан берничә ел элек мин дә менә шулай велосипедка утырып Казаннан Булгарга кадәр килгән идем. Концерт кичке 9-га кадәр барачак. Ул быел чын мәгънәсендә тарихи булды. Беренчедән Булгардагы юбилей, икенчедән велосәяхәттә катнашучылар һәм концертны карарга килүчеләрнең саны белән. Без үзебезнең тыңлаучыларга килдек кунакка, алар безне йөрәк белән көтеп алдылар. Бу иң бәхетле минутлар. Фәрүзә Мәҗитова, Рамил Шәйдуллин, Игорь Романов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.